Sağlarmısınız hürmetlilerimiz, sizin için bu yangalık tugildir. Çünkü internette bu turda bir küp söylediler. Yanvar ayının sıngatmasının kaysıdır günü internetten baş tartı günü idi. Tugil, hatta ben de bilmeyeyim. İndi turmuşumuzni internetten başka göz aldığına getirip bulmasa da internet yaşayışının bütün ülkelerine de ötüp kirip barsa da bir küp kadirli vakitlerin internet kengliklerinde ötkürgen tomaşaçılarımız ihtibarına İnternetka beylilikning şomaсын unutup jibermek. Şun barlık turmuşta yaşayık. Vakıtны kişiler bilen janlıq aralaşuğa, yaratkan şıgılga bağışlık. İsenmisiz kadirlilerimiz, icad türkümübüz bilen birlikte biz Olmaz Gereyev, Zülfiye Şemsuarova, Manzara tapşırığının Duşembe çıkarılışın başlayız. Kuzga kuz qarab söyleşuge ne jite, hatta sizдің de kuzlarınızı көріп тұрабыз. Әлбәттә, хәзер кыш көне Казан гаилә үзәгеннән күзәтү мәйданчыгы эшләми. Ләкин безгә манзара тапшыруына кышкы Казанның манзарасы белән сокланырга рөхсәт иттеләр. Аяз туктали, син нишлисең? Сиңа талган бер кабатлы бур режиссер кабинеты. Монда кирегә ярамый. 2023 ел Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы булып санала. Бу бүлмәдән ниндидер тәмле ис килә. Эшне ашаудан башлау бик әйбәт. Тик ашагач эшне онытырга ярамый. Шын шеф-повар барысын да эшли белергә тиеш. Итне дә бүлсен ул, теләсә нинди ризыкны да пешерсен. Төрле милли ашларның тарихында яхшы өйрәнсен. Тарих шын шеф-повар өчен мөһим нәрсә. Hayır, aşçı şingine tugul, dürüst hem temli pişirirge, öğrenirge tilegen her kim için de kirek bu. Tarih aşa tilese koysa rizikni anlap bula. Bugün aşçı ustası bizni nindi temli rizik bilen süyündirgenin kilesi süjetini qarab biliriz. Мы будем готовить конину с сухофруктами. Бүген без җимеш белән ат ите пешерәчәкбез. Аның өчен ат ите, күрәгә, кара җимеш, кызыл борыч, суган, кишер, бал, сарымсак, тоз һәм борыч кирәк булачак. Для обжарки мяса нам надо сливочное масло. Иң беренче җитеп ат итен әзерлибез. Йомшак булсын өчен аны табада ак май белән көнбагыш мае кушып кыздырабыз. Аннан соң шулпа салып 2 сәгать ярымга мичкә пешерергә куябыз. Пока обжаривается у нас мясо, мы можем нарезать овощи. Һәм яшелчәләрне әзерли башлыйбыз. Начнем с болгарского перца. Кызган табага яшелчәләрне салабыз. 5-7 минутка мичкә куябыз. Ул арада кинза, петрушка, укроп һәм сарымсакны ваклап турыйбыз. Яшелчәләр әзер булуга тоз белән борыч сибәбез. Күрәгә, кара җимеш, яшел тәмләткечләрне салабыз, 1 кашык бал өстәп болгатабыз. Әзер итне ваграк кисәкләргә бүләбез. Яшелчәләр миксына кушып, ит әзерләнгән шулпаны да өстәп, тагын 5 минутка мичкә куябыз. И также это блюдо подается в сковородке. И последняя фишка – это микс зелень, которую мы с вами сделали. Ат ите әзер, тәмле булсын. Рәхмәт, өйрәндек, юкка әйтмәгәннәр шул. Ит ашасаң тешкә керә, ашамасаң тешкә керә дип. Зөлфия, эшли торалар зинһар өчен. Риза olmaz. Кирәк яракны телефон яки компьютер аша төймәсенә басып кына алырга күнегүчеләр көннән-көн арта. Бүген шундыйларыбыз өчен кызу чор. Кибер-душәмбе кебек акцияләр турында ишеткәнегез бардыр. Буты күрмәгез. Кибер түгел, кибер. Димәк, бүген кибер дүшәмбе кирәкле һәм бик үк кирәкмәгән әйберләрне бүген ташламалы бәядән алабыз дип, йөрәкләр ешрак тибә торган көн. Тик зиһеннәребезне чуалтып, уяулыгыбызны жуеп, артык мавыкмыйк, аң булыйк. Кибер дүшәмбедә кибер булмыйк.
Кипр дүшәмбе төшенчәсе безгә Америка Кушма Штатларыннан килә. Ул робот техника белән дә бәйле түгел, интернет аша арзан бәядән товар сатып алу дигәнне аңлата. Католикларның рәхмәт көне һәм Роштуа бәйрәме арасында фирмалы кибетләр складларны озак яткан товардан бушатырга ашыга. Шуңа да елга бер мәртәбә юмарт җомга көнен үткәрәләр. Бу вакытта һәр кибеттә 50%-ка кадәр ташлама тәкъдим ителә. Юмарт җомганың интернет варианты дүшәмбе көнгә туры килә. Төп кагыйдә товар алыр алдыннан үз-үзеңә сорау бирергә. Бу мәҗбүри кагыйдә, әгәр кемдә алданасы килми икән, һәм кирәгеннән акча туздырырга теләми икән, үз-үзенә шундый сорау куярга тиеш. Хәзер мин бу товарны чынлап та кирәк булган өчен аламмы, яисә кеше ала дип аламмы? Татарда мәкаль бар бит, кеше куян куа дип. Шуңа кебек үз-үзеңә мин шул кеше куянын куаммы, чынлап та үземә кирәкме бу дип шундый сорау бирергә кирәк. Мин әйтмим, кибер дүшәмбе ул начар дип, акциялар, ташламалар начар дип. Аннан файда алучылар да бар. Тик шул вакытта мошенниклар да моннан файдаланырга мөмкин бит инде. Ул турыда мәгълүм. Шуңа күрә мошенниклар кулына эләкмәс өчен һәм кирәгеннән артык акча туздырмас өчен үзеңә кирәкле товарларның исемлеген язып, шул исемлек буенча гына алырга инде. Кибер дүшәмбе интернеттан сатып алу өчен менә дигән көн. Күп очракта заказларның почта аша килүләре бушлай була. Шулай да сатучылар ташлама ясар алдыннан бәяләрне берникадәр күтәрергә мөмкин. Игътибарлы булыгыз. Нәрсә дә булса сатып алганчы яхшырак уйлагыз. Заказ белән кайтарылган товар файдасыз я башка размерларда килергә мөмкин. 80-90% ташлама турында ишетеп, шунда ук башны югалтмаска кирәк, уйларга кирәк. 80-90 маркетологлар үзләре әйтә, иң югары ташлама ул 30% була, 30%тан артык була алмый дип. Искәрмәләр була әлбәттә, 80-90% белән дә яхшы товар алып була, но күпчелек очракта барбер менә шушы айга кылын эшкә җиңеп, карарга кирәк, товарның сыйфатын карарга кирәк. Монда инде интернет аша алганда әлбәттә алданмас өчен товарны алгач кына акча түләргә. Һәм ул инде расланган факт, кибер дүшәмбе вакытында сыйфатсыз товарларны да сатып калырга тырышучылар бар. Интернет аша сату социаль челтәрләрдә ирекле рәвештә эшли. Биредә бернинди килешүләр дә төзелми. Ошаган товар турында сатучыга SMS язасың. Акчасын да шул ук вакытта сорыйлар, тулысынча я инде бер өлешен. Шуннан соң инде өеңә китереп тә бирәләр. Киемнәрен җыйдык, тик аны белеп кияргә дә кирәк бит әле. Хәзерге заманда кешеләр үз киемнәренә, тышкы кыяфәтләренә бик игътибарлы. Чөнки күпләр эштә уңышка ирешергә тырыша. Җәмгыятьтә башкалардан аерылып торырга тели, социаль челтәрләрдән актив файдалана. Булар барысы да һәркемне тиешенчә киенергә мәҗбүр итә. Хәтта без дә сезнең өчен тырышабыз. Шуны истә тоту мөһим. Кешенең уңышы Беренче чиратта эчке дөньясы, үз-үзен тотышы, сөйләменнән торса, икенчедән тышкы кыяфәтенә бәйле. Шуңа күрә кызлар, егетләр күп санлы сораулар буенча белеп ки сәхифәсе вакыты җитте. Хезмәттәшебез Лилия Гыйззатуллина язгы трендлар турында сөйләр. Лилия, рәхимит, сүз сиңа. Исәнмесез. Урамда салкын булса да, күңел язны көтә. Һәм аңа ни кадәр иртәрәк әзерләнә башласаң, шул кадәр яхшырак. Бүген язгы сезонның актуаль юнәлешләре, трендлары турында сөйләшербез. Тәкъдим ителәчәк барлык видео, фотолар мода күрсәтүләрдән алынды. Трендлардагы глобаль юнәлешләргә тукталырбыз, чөнки алар бу елның язы гына түгел, соңгы елларның һәм киләчәк елларның да актуаль трендларын колачлый. Аныңча танылган брендларның мода күрсәтүләрен карабызык.
Димәк, нинди трендларга игътибар итәргә соң? Беренчедән, гардеробның универсальлеге. Киемнәрне азрак алабыз, әмма сыйфатларын сайлыйбыз. Стилистлар киемнәрне трендларның башында ук алырга киңәш итә. Әйе, бу кыйбатрак булачак, әмма сез аларны озаграк кия алачаксыз. Мәсәлән, костюмнарга булган тренд. Аның бик күп төрләре әле актуаль булып кала бирә. Эшлекле костюм, оверсайз костюм, шалбарлы, итәкле, шортлы, бермудлы костюмнар. Бу универсаль кием. Аларны теләсәң ди стильгә яраклаштырып була һәм төрле киемнәр белән килештерергә мөмкин. Икенче тренд ул монохром. Һәр вакыт яхшы төсләр базасын булдыра. Сезонның үзегезгә ошаган бер төсен билгеләп, шул төсмердә берничә кием алыгыз. Гардеробыгыздагы киемнәрне бер-берсенә туры китерү җиңел булачак. Универсальлек турында сөйләгәндә тагын бер трендны искә алмыйча мөмкин түгел. Ул күн. Берничә сезон актуаль. Яз-җәй айларында да популярлыгын югалтмый. Подиумнарда мода күрсәтүләр вакытында аеруча күп күзәтелгән тренд деним. Берничә джинс киемне бергә кию тренды 2023 елның яз-җәй айларында аеруча актуаль булачак. Шилтәрле бәйләнгән киемнәр краше да подиумда бик еш очрады. Аеруча шилтәр тукымага игътибар зур булды. Атлас, ефәк киемнәр, комбинация күлмәкләр, шалбарлар, йокы костюмнары мода үзәгендә кала бирә. Монда макси озынлык өстенлек итәчәк. Оверсайз белән бергә билле пиджак, жакет, пальтолар да модадан. Әмма бу очракта аларның җилкәләре киң булырга тиешлеген онытмыйбыз. Барыбызга да яхшы таныш плессировка бу сезонда аеруча актуаль булачак. Ул креатив кием буларак кайта. Озын күлмәкләр, асимметрик итәкләр, киемдәге нинди дә булса детальләр плессировкалы була ала. Үтә күренмәле тукымалар да актуальлыгын югалтмый. Подиумдагы барлык коллекцияларда да мондый киемнәр күп иде. Үтә күренмәле теләсә инде кием бу сезонның иң популяр киеме булачак. Бра топлар, корсетлар да сезоннан сезонга күчүен дәвам итә. Алар аеруча оверсайз шалбарлар белән килешә. Сәхифәне мода белгече Этна Вулманче сүзләре белән тәмамлый. Моданы сатып алырга була, ә менә стильне юк. Бу трендларга да кагыла. Үз стилегезгә тугры булыгыз дигән теләктә мин сезнең белән саубуллашам. Татар халкын милләт буларак саклап калу, үстерү, үткәннәр турында түгми шәшми балаларыбызга тапшыру хәзерге буынның төп вазифасы. Милли тәрбия алмаган кешенең киләчәге юк дигән төшенчә бар. Милли тәрбия бирү өчен милли мөхит булдыру шарт. Балалар бакчасында тәрбия, белем алган балаларның милләтен хөрмәт итүче, инсафлы, әдәпле булып үсүләренә бернинди шигебез юк. Татарстан нинди горур исем, тугай, сәйдәш, зәлил ватаны, яктынуллар бер бал каптысы, илбездә мату алтаны. Без татарлар шушы исем белән җирдә яшәү, үзе бер вакыт яшибез без бу җирдә, бар халыклар белән берләшеп. Татар, рус, мари, чуваш, мордва, башкорт, үзбәк, украин, грузин костюмнары кигән кыз малайларны бүген халыкара дуслык берләштерде. Илебездә 190ннан артык төрле милләт бар. Дустана мөнәсәбәттә яшәүнең мөһимлеген сабый чактан ук тәрбияләргә кирәклеге беркемгә дә сер түгел. 109нчы балалар бакчасында моңа зур әһәмият бирәләр. Перед тем, как начать свою работу над каждым костюмом, Костюмнарны тегә башлаганчы мәгълүмат тупладым, тәфсилләп өйрәндем. Минем төркемгә төрле милләт балалары йөри: удмурт, украин, башкорт, бер кызыбыз Грециядән, бер малай Грузиядан.
Балаларның әтиәниләре белән дә киңәштем. Әлеге бәйрәмгә күп көч куелганы күренеп тора. Шөкер, нәтиҗәсе дә бар ди тәрбиячеләр. Дети, конечно же, благодаря этому празднику Шушы бәйрәм ярдәмендә балалар төрле халыкларның тарихы, мәдәнияте, гырыф-гадәтләре, милли сәнгате белән таныша алды. Алар рухи яктан байый, иҗади потенциаллары ачыла, музыкаль сәләтләре дә үсә. Яңа материал белән эшләү нәтиҗәсендә үзең эчендә бик күп яңалык ачыла. Бу балалар бакчасында милли тәрбиягә кагылышлы чаралар ел әйләнәсе алып барыла. Biz үзебезнең балалар бакчасында балага милли хис тәрбияләү, телгә карата мәхәббәт, гырыф-гадәтләргә карата мәхәббәтне тәрбияләүне күбесенчә без инде еллык эш планына кертеп, шул бурычларны үтәргә тырышабыз. Үзебезнең еллык эш планына без инде 3 өлешкә бүлеп, балалар белән эшчәнлек, әтиәниләр белән эшчәнлек һәм инде билгеле педагоглар белән эшчәнлекне мин инде үз өстемә зур бурыч итеп куям. Бурычларга таянып, әтиәниләр белән мастер-класс, түгәрәк истәлләр, җыелышлар, булар барысы да эштән соң. Алар ял итү кичәләре кебек оештырыла безнең. Тәрбия гаиләдән башлана. Ата-ана, педагог һәм бала аңлашып, үз ролен тигәл башкарган очракта гына ул уңай нәтиҗә бирәчәк. Кунакханәгә рәхмәт итегез, хөрмәтле тамашачылар. Бездә кунакта Кукмараның боевое братство әгъзалары Фәннур Гайфетдинов һәм Радик Габдрахманов. Абыйлар, ассаламу алейкум, хуш килдегез. Исәнмесез, хәрби кием, ир-затларыбызга шундый килешә. Кайнар сәлам дибез сезне, исәнмесез. Сезнең киемнәрегездә орден, медальләрегездән күренеп тора, үзегездә дәһшәтле юлларны һәм дәһшәтле елларны кичкән абыйлар, исән-сау әйләнеп кайткансыз. Тик илебез бүген көндә дә тыныч түгел һәм Кукмарада гуманитар ярдәм җыю пунктлары ачылган. Кешеләр битарафмы яки теләп катнашалармы? Ничек башкарыла әлеге? Шул хакта сөйләп үтсәгез иде. Безнең Кукмара оешмасы сентябрь айында оешты инде. Менә шушы гуманитарный помощь буенча эшли башладык дип әйтәм. Булай безнең организация инде 15 елдан бирле бар инде безнең. Безнең Илдар дигән Зайнуль дигән председателебез бар. Ул башта әле вакытта эшләп йөри, ул вакытта безнең группага язып, индәбенде безне давай тик тормыйк. На правильный путь инде әйткәнчә, иншалла инде тылда файдалы эшләр эшлибез дип инде шул эшкә тотындык. Менә бүген көндә әйбәт кенә эшләп барабыз, Аллага шөкер. 6 тапкыр йөреп кайттылар безнең малайлар гуманитарный помощь белән. Нәтиҗәле халык бик ярдәм итә, менә администрация да каты булыша. Бердән эш инде халык бик нәтиҗәле ярдәм итә, рәхмәт аларга. Безнең база үзебезнең инде мин, поскольку үзем теге руководитель частной охранной организации Тайпанда еще являюсь үзебездә Кукмарада, без мәктәпләр, десантлар саклыйбыз. И шул базада инде решили организовать менә бу гуманитарный помощь. Менә 6 тапкыр барып кайттык дисез. Ничек анда безнең җегетләрнең хәлләре? Күңелләре күтәренкеме? Рух яктан алар сынмаганмы? Гомумән шул турыда әйтсәгез иде. Менә мин үзем 6-сында да катнаштым, 6 тапкыр бардык, 6-сында да барга туры килде. Үз теләгебез белән бер кеше мәҗбүр итми. Но беренче 3-сөндә без Луганскиның үзенә бардык, потому что әле ул вакытта мобилизация башланган гына вакыт. Инде соңгы 3-сөн тегендә безнең үзебезнең именной посылкалар җыеп, һәрбер үзебезнең сугышчы егетләргә дип әйтәк инде, үз кулларыбыз белән үзләренә кадәр тапшырып кайттык. Менә Аллага шөкер 100% үз кулларына эләгә алып барган
өзебіздің гуманитарный помощь, именной посылкалар. Менә шул бу инде именной дип әйтәсез, бу бит инде шәхсән кемгәдер дигән сүз, шулай бит? Бу менә шәхсән кемгәдер бит әле шәхсән генә түгел, гомумән ярдәмдә алып барасыздар. Общида була, общий посылкалар бездә була. Ул махсус күпмараларга гынамы, яки үзенә катнашкан бөтенсез? Безнең исключение юк. Безнең барысы менә Татарстанга. Без Татарстан буенча эшлибез. Безгә китерәләр Шит районнардан күп Татарстан içindәге даже бу адам менә Күпмара белән бу арасы бик ерак. Шуннан китерәләр. Даже Кировский областьтан да китерәләр безгә авыллардан бик каты китерәләр менә. Һәрберсен үз кулларына тапшырып кайтабыз. Охорга соңгы барган рәвештә әйтик 200 унлап посылка бардык, без тапшырдык солдатларга менә хәзер обратная связь дигәннән алар уже рәхмәтле әйтеп безгә телефоннан шалтыратып әйтәләр, туганнары безнең бар группа Телеграмда Пайвы просто дигәндәй 3000-га якын кеше уже җыелып бара. Вот шунда результатлар безнең күренә инде. Кеше бик доволен. Алар безгә яхшы отзывлар белән чыгалар инде, рәхмәтләрен белдерәләр. Менә фронттагы егетләр без күбрәк нәрсәгә мохтаҗ, чөнки менә безнең караучылар да аңларга тиеш, әгәр дә шушы ярдәмгә кушыларга теләкләре бар икән, күбрәк нәрсә белән ярдәм итәргә кирәк? Анда бүгенге көндә bütün әйбер дә кирәк. Даже шырпыга кадәр кирәк анда. Менә передовойда ятучыларга бигрәк тә авыр. Су, ашау ичү, кием салу менә урамда суык, кышкы киемнәр, иштән кия торган җылы киемнәр менә. Бер нәрсә дә кирәк түгел дип әйтеп булмый. Bütün әйбер кирәк анда. Нәрсә булуына карамастан, безнең күзләрендә өмет шаткысы, ышаныч, алар бу ярдәмне алгач шулайдыр бит инде. Конечно, өйдә булган шикелле дип әйтәләр. Менә безнең каршылар инде алар туганнарын күргән кебек. Кушаклашып каршы алабыз, менә безнең видеороликларыбыз баранда төшереп кайткан. Инде киткәндә инде тагын килегез ямбы дип кушаклашып, шулайтып күзләреннән яшь килә инде менә шулайтып аерышабыз инде. Яңадан көтеп калалар. Менә бүгенге көндә дә алар безне көтеп ята. Менә тагын менә шул ярдәм җыеп алып барырга теләүчеләргә бер пунктны искәртеп үтәс килә. Барганда нәрсәне исептә тотырга кирәк? Бүтән кеше дә бит әле фронтка ярдәм алып бара алмыйдыр. Аның ниндер таләпләре булырга тиештер, шикләрне үтәргә ярыймы, ничек үтәсе, каршылыклар юкмы, менә нинди тәртипне сакларга кирәк? Беренче чиратта границага кадәр барып җитәргә була. Шуннан башлана инде паспортный режим төгәл булырга кирәк, документлар буенча инде. Аннан тегендә кергәч блокпостларны бик күп блокпостлар аркылы узарга кирәк. Бүтән нәрсә чиста булырга тиеш, бер нинди безнең үстә не булырга тиеш түгел, ялгышлык булырга тиеш түгел. Кертмәскә дә могытлар, аз гына ялгышлыгым бар икән. Шул инде менә моннан алдага баргач техника безопасности дигән нәрсә бар инде, тоже үзебез абстрелга электик, моннан алдага барганда менә 5нче тапкыр барганда инде. Әйтергә кирәк, волонтерлар да бик күп җәлеп ителде бит бу эшкә, шулай. Волонтерлар да бар, но без волонтер түгел, без аерым үзебезнең общественная организация, общественная организация. Халык биргән. Халык белән бик каты эшләргә кирәк. Халыкны шандырга белергә кирәк, халык шандырга тиеш. Менә хәзер безгә әйтәбез, менә соңгы 3 барганда да 100% үз кулларына эләгә, халык безгә ышана, инде беренче тапкыр килгәндә инде эләкмәс инде китерәбез инде дип әйтүче кешеләр дә булды инде. Шунда калдырып кайтыгыз инде, үземнең балама булмаса, кеше баласына булсын дип тә әйтүчеләр булды инде. Ну, хәзер халык ышана, Аллага шөкер, тагын качан барасыз дип кенә торалар. Менә тагын качан барасыз? Менә февраль урталарына җыенабыз. Ну, инде хәзер менә 3нче эшелон безнең барып җитте Херсон ягына. Донецк якларына, шунда яңа юл ачарга җыенабыз. Шул юнәлеш белән эшләргә дибез инде. Херсон ягына. Изгелегез үзегезгә мәңге белән әйләнеп кайтсын. Иң мөһиме, илләребез тыныч булсын, фронттагы җегетләр исән-сау әйләнеп кайтсын. Илнең һәр буыны өлешенә шундый сынаулар киләдер инде ул. Шулай да менә шундый ныклы ярдәмчеләр булганда безнең алга китеш булачак, билгеле. Татарстан халкына сүзебез инде бирәсе посылкалары булса, пожалуйста, безне белән хәбәргә чыксыннар. Без бит бүтән Татарстан буенча эшлибез. Район буенча гына түгел. Безгә чыксыннар, без булышалган кадәр булышабыз. Интернетта мәгълүматлар бар. Бар. Уңышлар сезгә, абыйлар. Исән-сау булыгыз. Таныш телибез, рәхмәт сезгә. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. 2023 ел милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы булып санала. Бу бүлмәдән ниндидер тәмле ис килә. Рәмзия ханым, бу нинди тәмле ис икән? Хайырлы көннәр. Бүген чынлаптан да шундый тәмле исләр чыккан. Бу безнең Бөтен дөнья татар конгрессының Казан бүлеге оешмасының бүген утырышы Дин һәм милләт дигән программа буенча инде безнең монда дин әһелләре дә,
милләтпәрвәр укытучыларыбыз да, дикторларыбыз да бик күп кеше менә унда инде көтәбез, хәзер килеп җитәрләр. Шуңа күрә безнең менә шушыларга багышланган чарабыз яңа җилне шулай башлап җибәрдек без бүген менә шушы матур туган авылым дигән бинада. Бу үзенә күрә тагын бер безнең яшәешебезгә, яшәү рәвешенә кире кайту. Әлбәттә инде аз бәлеше, чәк-чәк без шулай дик. Менә шундый затлы ашамлыклар, алар безнең халкыбызның төп сыйлары дип әйтик, төп ризыклары. Bizning innovatsion institutdan Timiryazov ismidagi shul vaqtda kooperativ institutdan shul vaqtda bizning xalq ora o'zi bizning servis texnikumi var ondan ham shul vaqtda bizning tuğan avul pişikçileriminde hem Tatar bistesining aşçı ustalары bugün birde buldular. Onlar varsa da şu bizden üretü dersinde katlaştılar. Оренбург ülkesinden Чесноковка avlundan yani Переворот rayonu Чесноковка avlundan Qoz ümesinde bizden aşçı ustası bulup tanılgan laureat ismi olgan Minzele Hanım biri de buldu. O indi zor beliş pişirip көрсетті bizge. Hem indi başkalarını üretip pişirge. Qoz boyununda bizden Ramil Efendi, o bizden Sabah rayonundan bu yılғы beyginin çiğmişesiydi. O Qoz boyunu tuturdu. Indi Ahad Efendi bizden indi şu tuğan avul pişikçisi, ustası şu çürmekini tuturdu. Hem şu vakitte şu bizden bavur tortun pişirip көрсетті. İxtibar bizdə яңа сәхифә, қарамыша қалмағыз әлігі сәхифә Татарстан Республикасы Мәдәният Министрлігі Татарстан Республикасы Мәдәният өлкәсендә инновациялар һәм ғұрып-ғәдәтләрен саклау ресурс үзәге белән берлектә гамәлгә ашырыла. Оғаш ұстасы милли ғәдәт сақшысы Ильяс Изиятуллины қаршы алабыз. Исәнмісіз, Ильяс әфәнді? Исәнмісіз. Саумысыз, хош келдіңіз. Мұндай ұзын қалақ білен қаршыңдағына төгіл ғатты көршіңнікінде алып ашап бұлар әттеніп. Зорсын лектірген. Мен сиға да берем, мұнда бик көп. Неше қәлләріңіз, Ильяс абай? Барсыда Аллаға шүкір, мына келіп жеттік. Әфәрин, көз тимәсін. Эшләрегезгә қарағанда сіздің инде қолларыңыз алтын екені көрініп тұра. Қайын келді мұндай ішке иқтибар? Нешік шүғіллене баштадыңыз? Әби бабайдан мы, ғайләден мы, яки инде тұрмыш шулай кетіріп шығарды мы? Ничек деп әтейімді башлайым. Менің әтейімді yok андай хынары бет. Мына әнемнің бабасы бик ұста болған. Ол Петербургта қызмет еткен Николай II-ға. Сақлаган итальян һәм неміс ұсталарының ішлерін, бинасын сақлаган дейінде. Менә шында қарап тұрған, дұрында үйренген, қайткач, өзіне Такарнистанук әсабағаштан, шынды ішлер ішлеген дейін. Мен ол бабайны білмейм. Ол суғыштан соң алған яралар білен үлген. Қонынан келгендір енді. Анна біздің шынды өктүчебіз бар, Ираш Гатинич, тарих фәнлері. Ол міне ремесленниклар турында сөйлейді. Міне дегіліп кетіп шынтырнайым. Ничек шылай ремесленник болып бересім келе ил бойлап дейіп. Міне бүгінгі секенде Аллашқа мен ил бойлап берейм енді. Қойларға барғаныңыз бар? Бик көп шәһерлерде болдым енді мен. Бұлай Татарстанда өзім генә ерейм. Россияға район башлығы Александр Федорович хапчыға мен. Бұл қоя барам ішінде. Бұл енді көргәзмәлерде қатнашасыз, түрлі шырашыларға барасыз, өзіңіздің ұсталықны көрсетіп, кішінікін нәжейіп алып қайтасыз. Міне бір 10 ел ерейм енді мен. Ергеч, мен өзімде шымардым, ерген тас шымара дейлер бит. Көрдім, хаталарын көрдім кішілерінің. Оны қабатламас үшін, нәсе қадыр үйрендім. Бүгінгісінде мен ұнлықта тұрам. Россия бойынша? Yok, Татарстан бойынша. Татарстан бойынша. Шәнлегіз шундай кең жәйілдірілген екен демек, иқтияж да зордыр енді сұраушылар көп ме? Сұраушылар көп. Мен әйттім бетіне мына бек көп берем. Мына мұндай сауытса ба, Татарстанда мендегіне бардыр. Бүгінгісі мендегіне шының білән мен алдырам. Мастерлар көп, ағаш мастерлар. Ялар қибатқа да көялар, ебет, көл қызметі deyip. Мен көп барам, жүн көям. Зато мен көп апайтам. Маркетинг юнәліші деп әйтірі керек. Бұлар білән беті қолланып болайым, өте суыт кәрмей, мұны ошапта бұла мұны білән, жылай бет? Бұлар күрі азық үшін. Уттан судан сақларға бұларын.
Желательно так. Ә менә агачка шундый ниндидер бизәкләр, орнаментлар ясаганда ул сезнең башта ничектер күңелегездә туамы? Ничек барлыкка килә бу рәсемнәр агачта? Әвәле рәк бер 10 еллык кая журналлар югые, компьютер югые, авырые. Мин ул вакытта урындыклар ясыйм, мин 12 стульев киносын 100 карадым. Ничек анда урындык ваталар кайсын чек менә җыярганы. Хәзер компьютер бар бит. Сен күрсәтеп, аңлатып бирәләр. Авырлыгы юк хәзер. Шуңа үрнәк итеп үзегез дә эшлисез инде. Станокларда бар бит хәзер. Димәк, сораучылар бар бит, нәме агач эшенә, агач эшләнмәләренә. Үзегез дә бит әлсез, балаларны өйрәтәсез. Балалар ничек кабул итә әлеге эшне һәм әлеге өйрәтүне? Ел сайын мин 30-40 баланы өйрәтәм. Балалар иҗат йортында эшлим бит инде мин. Остаз булып. Кызлар да өйрәтәм, айлар да өйрәтәләр. Менә 4-тән 6-га хәтле класслар бик тырышып йөрүче балалар бар. Минем эшне дәвам итүче күренми. Сирәк инде. Сирәк бит инде спорт, кая артистлар, ниләр, кая акча күп шунда гына инде. Булай бик алынам дигән кеше юк. Менә 10 еллык бетергән егетләр килеп рәхмәт әйтәләр. Иләс абый, сез менә угыл белән сызарга өйрәттегез 90 градусны. Әтисе дә сыза белмәгән угыл белән. Нужик белән кисәргә, ышкырга, бөтен сөйләттегез диләр. Сез үзегезнең остаханәгез турында сөйләгез әле, менә нинди ул сезнең? Андан үзегезнең дидер мөхитегез бардыр бит инде. Стаханам инде иемдә бит инде минем, бит. Зур түгел. Үткән ел бик каты җылыттым, инде кичәне эшләмәй бит. Бұрырға урын юк инде. Менә сезнең студия зур, минем алай түгел. Менә шулай йөрим инде мин. Кичерәк, әйбер күп эшләрне анда. Станоклар тизеп куйдым инде, күп станокларым үзем ясаган. Ничә алар якынча? Бер 20-30 инде. Өстендә станок. Sizin ярдәмчеләрегез бармы соң үзегез генә ничек? Хатыным инде бу шымарта, мин бит шахматларда ясыйм, стелларларда ясыйм, стелларны туктаттым, шахмат ясыйм, зур шахматлар инде. Аның буяу, ышку аның өстендә. Бу кемнеңдер сорау буенчамы бу шахмат стеле? Булай да сатам бит, сырлар, бик күп сырлар. Зур, бик матур инде. Шулайдыр шул. Менә минем ясаган әйберләр бит бүгенге көндә унлап илдә, чит илдә. Чемпионат мира булды бит футбол. Безнең бит Либяжда үзебезнең участогыбыз бар. Һәрбер районның үзенең ие бар бит инде. Мустакырым булса. Менә шунда минем унлап илдән килгән Мексика, Мароккодан менә фотолар да бар бит. Шулар киттеләр менә шул ясаган әйберләрне. Мин бүген гырланып әйтәм. Менә бер сорау борчый мине. Ник бу калакның сабы узын? Бу беләсезме? Бу әйттегез бит. Бу бер вакытта да аш калдырмый. Менә бу кашык белән Нидә егетләр белән утырасыз? Койларга үрелеп булаймы? Соңгы кисәкне алаларсыз. Соңгы кисәк бер вакытта аш калдырмый. Бу учак өчен эшләнгән. Беләм инде, кул кисмәсен өчен тирәнрәк тә булсын өчен ерактанрак алып булсын. Менә кашыкларны мин ярмык сайын 30-40 илле. Нинди агач, менә саф татарча әйтеп әйткәндә, иң капризный агач? Корама. Корама бит, мин беләм, менә ул корама бит, ул матур үзе. Бик кире биткән. Менә былтыр мин башладым, су белән беләсезме нәрсә икән? Юк шул. Каенга үсә бит менә монда гөмбә. Кәкер-бәкер. Менә моны якынлап карасагыз, бу переливастя. Бу бик бәяле була. Күренә. Менә бу әрмин беренче генә эшем. Әрмин тотындым гына гайбет. Ирәнәм генә. Моны бик каты шымартсаң, ул даже янтарники прозрачный бәйләнә. Шул ташка менә. Менә моны эшләгәндә мин 2 стамискамны сындырдым токарныйда. Бик каты. Монадан струя чыкмый, стружка чыкмый. Опилка кебек кыйла. Менә манный боткасы кебек кыйла. Вак, бик инде авыр. Моның бәясе дә була диләр инде. Теге мастерлар әйтәләр инде. Теге юрганыңа карап аягыңны суз дигән кебек, сез дә һәр вакыт шул якларын шамалыйсыз, дейме? Ирәнәм мин алардан карыйм. Ильяс әфәнде, менә шул эшегезгә мөкиббәм булып, үз эшегезнең чын остасы булып җитлеккәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Миңа да язып алыгыз әле, бер шахмат кирәк, яме? Әни шахмат уйнарга ярата. Аерым шалтыратырмын аннары дип. Менә юбилейларга алалар аны. Рәхмәт. Эшегездә уңышлар сезгә. Безнең алтын куллы ир егетләребез, хатын-кызларыбыз бик күп. Аларның эшен республикага гына түгел, бөтен илгә, бөтен дөньяга таратасыбыз килә. Шул уңайдан сезне чакырдык та инде. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез.
Оренбур өлкәсе Матвеевка районы Иске Көтлемәт авылы мәктәбе музейы өлкәнең 60 музейы арасында иң алдыңгы дисәк тә ялгыш булмас. Бәйгеләрдә җиңүләр яулый. Рухи байлыкны арттыру, туган телне саклау белән берлектә татар авылларын яшәтү һәм үстерү эше кирәкле юнәлеш. Иң кызыклы экспонатлар белән безнең җирле хәбәрчебез танышып кайтты. Музей основан Хамидуллин Зия Шайдуловичем, это директор школы. Бу музейны мәктәп директоры Хамидуллин Зия Шайдулла улы оештырды. Ул 40 ел укытучы булып эшләде. 30 елга якын тарих фәнен укытты. Авыл тарихында ул язды. Бу бик мактаулы хезмәт. Иң борынгы экспонатларның берсе. Ул 4 килограммнан артык мамонт теше булса, киемнәр, йорт җиһазлары да борынгы. Музей каршында түгәрәк эшләп килә. Балалар укытучылары белән авыл тарихы буенча эзләнүшләр алып бара. Алай гына да түгел. Музейда сугыш чоры киемнәре дә саклана. Бик Ватан сугышында авылдашлары арасыннан катнашкан бердән-бер хатын-кыз Мәриям Хамитованың солдат шинели бар. Ее шинель очень такая тяжелая, маленького размера. Шинель кичкенә булса да ул бик авыр. Музейга килгән кайбер яшь кызлар шинельне киеп карыйлар да, ничек кичкенә генә хатын-кыз шундый авыр кием киеп сугыш елларын үтә алды икән дип гаҗәпләнәләр. Шинельнең аскы өлеше киселгән. Музейга килгән балалар еш кына шинельнең аскы ягы кая дип сорыйлар. Миңа калса, ул үзенә итәк тигеп кигәндер. Шәҗәрәләр төзү, булар барысы да укучылар хезмәте. Яшь эзләнүчеләрнең тагын бер зур эше. Ул сугышка китеп һәм кире әйләнеп кайтмаган һәр сугышчы исемен кулъяулыкка чигеп, аларны берләштергән сөлгеләр. Авыл тарихын барлаган сайын, мәктәп музеенда да экспонатлар арта бара. Бу инде яшь буынның үз халкы тарихын өйрәнүнең бер матур үрнәге. Татарстан Милли китапханәсе делегациясе Үзбәкстанда булып кайтты. Визитның программасында җирле матбугат үзәкләренә бару һәм әлбәттә Үзбәкстан Республикасы Милли китапханәсендә очрашу иде. Төп максат ике якның хезмәттәшлек турындагы меморандумга кул куюы. Бу җылы очрашу турында киләсе видеозмада. Очрашу Үзбәкстанның Милли китапханәсе буенча хөрмәтле кунаклар өчен оештырылган экскурсиядән башланды. Уку заллары, медиа үзәк, заманча җиһазлар, тавыш яздыру студиясе, цифрлаштыру һәм мәгълүмат саклау бүлеге. Шараның төп вакыйгасы ике якның хезмәттәшлек турындагы меморандумга кул куюы булды. Сегодня получилась вот эта вот официальная церемония, когда мы уже перешли на новый уровень. Яңа дәрәҗәгә күчүнең рәсми тантанасы булды. Без инде нинди юнәлештә эшләргә, нинди проблемалар барлыгын беләбез. Бик күп эш планлаштырылган бу профессиональ стажировка, белгечләр арасында тәҗрибә уртаклашу, китапханә өлкәсендә IT технологияларны үстерү. Заключен сегодня меморандум, согласно которому мы можем уже вполне так себя официально углублять наши взаимоотношения во всех отношениях. Это будет касаться. Меморандумдан соң без мөнәсәбәтләребезне тирәнәйтә алабыз. Бу Үзбәкстан Милли китапханәсенең безнең әдәбиятка якынаюы. Үзбәк телендәге китапларның безнең китапханәдә дә тәкъдим ителүе. Без шулай ук аларның цифрлаштыру тәҗрибәсе белән кызыксынабыз. Безне бик җылы каршы алдылар. Монда искиткеч кунакчыл кешеләр. Очрашу, күңелле бүләкләр алмашу һәм истәлеккә фотосурәткә төшү белән тәмамланды. Милләттәшләребез тел сагында Сарапулда гомер итүче Резидә ханым кызы Алиягә татар телен өйрәтә. Чөнки Сарапул мәктәпләрендә татар теле укытылмый. Тулырак алдагы видеозмада. Резидә кызы белән Сарапул шәһәрендә яшәсә дә, авылга атна сайын диярлек кайта. Кызы Алия каникулларны шунда уздыра. Бәләкәй чактан ук мин Алия белән гел татарча сөйләшәм. Өйдә дә гел татарча. Авылга кайтсак инде анда әби бабайлар белән гел татарча сөйләшәм. Мөмкинлек булган сайын татар конкурсларында катнашырга тырышабыз. Шигырьләрне интернеттан табабыз и өйрәнәбез әкрен-әкрен. Кыен түгелме соң Алия шигырь өйрәнү? Кыенрак инде. Тырыша. Быел да Җәлил укулары бәйгесендә катнашканнар. Шигырьне бергә утырып өйрәнгәннәр. Сарапул мәктәпләрендә татар теле укытылмый. Шуңа да Резидә Алия белән гел татарча сөйләшергә тырыша. Вакыты булганда татарча китапларда укый. Кызы туган теленең кадерен белеп үсен дип тырыша. Кечкенәдән сеңгән, зурайгач та күңелдә була ул. Муса Җәлил, беренче дәрес. Без бу ел гына мәктәпкә килдек. Аннарча һаман бакчада идек. Мәктәп өр-янан, анда пал тарал, ала күңелнән.
эшкә тарталар. Кулыбызда безнең яна алифбә. Менәмсе А, менәмсе Ба. Кызының тырыш, җаваплы булуына куана Резидә. Дәресләрендә теләп әзерли, укуы да яхшы. Хәрәкәтчән, тиктормас Алия хип-хоп биюе студиясенә йөри. Анда ул иң кечкенәсе, әмма тырышлыгы белән алдыра. Төрле шәһәрләргә төрле конкурсларга йөриләр. Дипломнары шактый җыелган. Кызы заманчага тартылса, Резидәгә милли мөхит кирәк. 3 ел Сарапул шәһәре татар мәдәнияте үзәгенә йөри. Илхам үзешчән ансамблендә җырлый. Татар бәйрәмнәрендә генә түгел, шәһәр күләм милләт ара чараларда да катнашалар. Миңа идәгенә татарча аралашу әскебек тойылды да, мин Сарапул татарларына кушылып киттем. Үзәгенә йөримен. Илхам ансамблендә язылдым, шунда җырлап йөрибез. Татарча үзебезнең аралашу, үзебезнең милләтебезнең җырлары, гореф-гадәтләре минем күңелдә ул. Миңа ошый, мин шуңа теләп йөрим. Мин җай чыккан сайын кызым Алияны да йөртәм. Кайда татар чаралары була шәһәребездә, шунда алып барам. Ул татарчаны онытмасын, сөйләшсен, гореф-гадәтләребезне белсен. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Казан гаилә үзәге 2013 елда Казан су елгасы яры буенда төзелгән яңа никахлар сарае. Казан су яры буенда учакка куелган Казан рәвешендә төзелгән бинаның биеклеге 30 метрдан артып китә. Бинаның Казан өлеше бронзадан эшләнгән, кырыйлары аждаһа сыннары белән бизәлгән. Бу инде саклап тора. Казан гаилә үзәге бинасы хакында тулырак киләсе сюжетны карап белербез. Казан архитектурасы төрле төстәге, төрле формадагы кыйпылчыклардан җыелган мозаика сыман. Шул тарихлы биналар янәшәсендә бик заманча йортлар үсеп чыга, алары янына купшы сарайлар төзиләр. Казан гаилә үзәге бинасының архитектурасы да күпләрне таң калдырырлык. Казанның нәг үзәгендә бу бина әле төзелә башлаганда ук халык арасында инде бәхәс куерды. Нинди бина булыр икән бу, нинди оешма биредә урнашачак? Һәм ниһаять 2013 елның 5 июлендә Казан гаилә үзәге ачылды. Шәһәребезнең иң күркәм парлары биредә кауыша, биредә язылыша. Халык телендә бинаны чашы дип тә йөртәләр. Аның формасы учак өстендәге Казанны, шәһәребезнең символын хәтерләтә. Проектның авторы рәссам һәм сынчы Дашин Амдаков әлеге бинада Болгар һәм Казан ханлыгы чоры архитектурасын, шәһәребезнең тарихын, риваятларын чагылдырырга тырышкан. Шуңа да әлеге бинаны түгел бер архитектура стиленә кертүе авыр. Гаилә үзәгендә 3 тантана залы бар. Монда көненә хәтта 100 парның никахын рәсмиләштереп була. Үзәктә шулай ук алтын туйлар үткәрәләр, юбилярларны котлыйлар, гаилә бәйрәмнәре оештыралар. Бирегә килгән кунакларны һәм туристларны иң кызыксындырган урын ул әлбәттә түбәдәге күзәтү мәйданы. Әлбәттә хәзер кыш көне Казан гаилә үзәгеннән күзәтү мәйданчыгы эшләми, ләкин безгә манзара тапшыруына кышкы Казанның манзарасы белән сокланырга рөхсәт иттеләр. Җирдән 32 метр биеклектә үзеңне кош дип хис итәсең. Суык томан урап алса да, гаҗәеп матур безнең Казаныбыз. Синең өчен сәйләм сыман кар ява. Карлар ява, хаятны бизи яка. Табигатны шатлык күмә синең хака. You will
Хәзерге заманда кешеләр үз киемнәренә, тышкы кыяфәтләренә бик игътибарлы. Чөнки күпләр эштә уңышка ирешергә тырыша. Җәмгыятьтә башкалардан аерылып торырга тели, социаль челтәрләрдән актив файдалана. Булар барысы да һәр кемне тиешенчә киенергә мәҗбүр итә. Хәтта без дә сезнең өчен тырышабыз. Шуны истә тоту мөһим. Кешенең уңышы Беренче чиратта эчке дөньясы, үз-үзен тотышы, сөйләменнән торса, икенчедән тышкы кыяфәтенә бәйле. Шуңа күрә кызлар, егетләр күп санлы сораулар буенча белеп ки сәхифәсе вакыты җитте. Хезмәттәшебез Лилия Гыйззатуллина язгы трендлар турында сөйләр. Лилия, рәхимит, сүз сиңа. Исәнсез. Урамда салкын булса да, күңел язны көтә, һәм аңа ни кадәр иртәрәк әзерләнә башласаң, шул кадәр яхшырак. Бүген язгы сезонның актуаль юнәлешләре, трендлары турында сөйләшербез. Тәкъдим ителәчәк барлык видео, фотолар мода күрсәтүләрдән алынды. Трендлардагы глобаль юнәлешләргә тукталырбыз, чөнки алар бу елның языгына түгел, соңгы елларның һәм киләчәк елларның да актуаль трендларын кулачлый. Аныңча танылган брендларның мода күрсәтүләрен карабызык. Димәк, нинди трендларга игътибар итәргә соң? Беренчедән, гардеробның универсальлеге. Киемнәрне азрак алабыз, әмма сыйфатларын сайлыйбыз. Стилистлар киемнәрне трендларның башында ук алырга киңәш итә. Бу кыйбатрак булачак, әмма сез аларны озаграк кия алачаксыз. Мәсәлән, костюмнарга булган тренд. Аның бик күп төрләре әле актуаль булып кала бирә. Эшлекле костюм, оверсайз костюм, шалбарлы, итәкле, шортлы, бермудлы костюмнар. Бу универсаль кием. Аларны теләсәң стильгә яраклаштырып була һәм төрле киемнәр белән килештерергә мөмкин. Икенче тренд ул монохром. Һәр вакыт яхшы төсләр базасын булдыра. Сезонның үзегезгә ошаган бер төсен билгеләп, шул төсмердә берничә кием алыгыз. Гардеробыгыздагы киемнәрне бер-берсенә туры китерү җиңел булачак. Универсальлек турында сөйләгәндә тагын бер трендны искә алмыйча мөмкин түгел. Ул күн. Берничә сезон актуаль. Яз-җәй айларында да популярлыгын югалтмый. Подиумнарда мода күрсәтүләр вакытында аеруча күп күзәтелгән тренд деним. Берничә джинс киемне бергә кию тренды 2023 елның яз-җәй айларында аеруча актуаль булачак. Оверсайз белән бергә билле пиджак, жакет, пальтолар да модадан. Әмма бу очракта аларның җилкәләре киң булырга тиешлеген онытмыйбыз. Барыбызга да яхшы таныш плессировка бу сезонда аеруча актуаль булачак. Ул креатив кием буларак кайта. Озын күлмәкләр, асимметрик итәкләр, киемдәге нинди дә булса детальләр плессировкалы була ала. Үтә күренмәле тукымалар да актуальлыгын югалтмый. Подиумдагы барлык коллекцияларда да мондый киемнәр күп иде. Үтә күренмәле теләсә инде кием бу сезонның иң популяр киеме булачак.
Тупра топлар, корсетлар да сезоннан сезонга күчүөн дawam ите. Алар айрыша оверсайз шалбарлар белән килешә. Сәхифәне мода белгече Этна Вулманче сүзләре белән тәмамлый. Моданы сатып алырга була, ә менә стильне юк. Бу трендларга да кагыла. Үз стилегезгә тугры булыгыз дигән теләктә мин сезнең белән саубулашам. Бүген бөтен дөнья круассан көне дә булу мәгълүм. Бигрәк тә кондитерлар десерт тылсымлауның нинди генә серләрен белмиләр. Кондитер Венера Салахетдинова бүген бездә кунакта. Венера ханым, саумысыз, хош келдіңіз. Хайырлы күннәр сезгә. Өзіңіз әйтмешлі, сіз мен ул тапшыруны қарағанда жоқ еді, білгенімде жоқ еді. Сіз федераль үзәктә Мәскәүнең үзенә барып, кондитерлар катнаша торган тапшыруда катнашып, финалга үтеп кайткан кеше шулай бит? Әйе. Ничек булды, сөйләгез әле. Ничек таптылар сезне? Үзегез заявкалар бирдегезме? Үзләре эзләп таптылармы? Ни өчен Hind образы, Hind киеме? Иң беренче минем ул тапшыруны караганымда юк иде. Алар үзләре фотоларны куя торган социаль челтәрләрдә миңа кастинг менеджер язды. Бездә кастинг бара, катнашасыз килмим, сезнең эшләрегез бик ошый безгә дип. Мин җибәреп карадым, мин анда визитка җибәрәсе, анкеталар тутырып җибәрәсе. Үзем турында бөтен мәгълүматны җибәрәсе. Но кызганычка каршы мин анда кастингны үтмәдем. Теге данныйларыгызны алып калабыз диделәр. Июль аенда тагын яздылар. Но анда уже Король десертов дигән икенче тапшыруга чакырдылар. Анда бик кыска вакыт иде. 10 көн эчендә Мәскәүләрне генә җыябыз дип тагын отказ бирделәр. Аннары октябрь аенда тагын чакырдылар. Октябрь аенда инде мәйтәм барыбер эләкмим. Кирәгегез юк. Эләкмим инде мин иремә дә әйтеп тормадым, бер кешегә дә әйтеп тормадым, но барыбер кызык бит җибәреп карадым. И брат 10 көн эчендә алар миңа шалтыраттылар. Шул Мөхәммәтҗан. Сезне продюсерлар утвердить иттеләр. 10 көн эчендә 23 октябрь 22 октябрьдан безгә киләсе. Килә аласызмы? Янымда ирем утырадыр, кая барасың дим. Әйтәм, Мәскәүгә мин үткәнмен икән бит. Шуннан аннары шул арада редактор чыкты. Безнең тапшыру Индиягә багышланган. Тортыгыз Индиягә багышланган булырга тиеш. 3 төрле эскизен җибәрегез. Киемнәр күрәсез. Мин Hind образында. Hind образында кием образда шунда булырга тиеш. Но алар сразу предупреждать итеп куялар. Безнең не сколько конкурс, а столько телешоу, безгә яркий, харизматичный, артистичный кешеләр кирәк. Менә ул нәкъ үзегез инде. Тортыгызда шундый Hind. Торттагын, орнаментлар белән идеме, нинди иде ул? Тортның орнамент менә мондый торт үзе орнаментлар белән өстендә Индия Hind кызын утыртып куйганым. Ансын үзем алдан лепить итеп. Ол барып әле миңа кызык итеп сорыйлар, ничек иттереп тортны барып җиткердең дип. Юк, мин бисквитларны гына алып бардым. Начинкаларны, бөтен нәрсәне тортны шунда гостиницадагы бүлмәдә җыйдым. Данлыклы кондитер инде ул Ринат, ул татардыр минемчә. Ринат Агзамов татар. Үзе Агзамов, үзе Ринат. Ул сезнең тәмтемнәр турында бомба, бисквитен нәкъ минеке шикелле дип мактаган диләр. Ансы да дөресме? Ул мин чыгуга инде бомба ди, браво диделәр. Аннары 10 кеше арасыннан миңа бер нинди замечаниесез сразу финалга үткәрде. Афәрин, күстимәс. Ул шундый яхшы кабул итте, мин куркып кына барган идем. Ул теге телевизордан караганда әзрәк шикелле юк. Бездә нәкъ шундый, бездә эшләмибез. Менә шул бәйгедән сез нинди хис-тойгылар белән кайттыгыз? Сез үзегезгә индидер яңалык ачтыгызмы үз өлкәгездә? Беренчедән мин нинди яңалык ачтым? Biz bit инде уйлыйбыз телевизорга эләгер өчен акча түлисе. Анда кемдер барырга тиеш, каядыр заявка, мин бер кая заявка бирмәдем. Телеканал үзе бөтен чыгымнарны, юл чыгымнарын, туры чыгымнарын үзләре каплыйлар. Бер нинди бер кеше ашадагын эләкмичә барып була икән. Монсы аңлашылды, күренеп тора, сез канәгать, сез үз эшегезгә, үз кешегезгә тагы да ышанып кайткансыз. Бу чөнки үз мәшгуль кешеләргә, үз эшен башлаучыларга бик кирәк, чөнки ул бик авыр. Ник дигәндә, чөнки бу сезнең төп һөнәрегез түгел бит, сез бит банкта эшләгән экономистмы, бухгалтермы, төп белемегез буенча? Банковский дело буенча мин экономист, бухгалтер да эшләдем. Әле 3 бала табып, өйдә менә шушы тортларны пешереп башлау, бу үзе зур батырлык бит инде. Хәзер инде 7 ел ярым, 8 ел була инде. Шушының белән аннары чүпрәсез ипи пешерәм инде, сырлар ясыйм.
Шишмә башына әйләнеп кайтасы килә. Шулай да бүтән кешенең дә бит ризык пешерүгә, әзерләүгә кулы ятып бетми. Нәрсә дисәң дә ул бик шундый нечкә, аңа зур тыйымлау хисе кирәк, аңлау кирәк. Бу әле беренчеләре генә. Сезнең мәхәббәт каян киләсең? Бу бит инде ниндер тәрбия булырга тиеш моның өчен. Күктән төшми бит ул, болай гына барлыкка килмидер. Минем бу дәванидән киләдер дип уйлыйм. Менә шул. Минем дәвани Күкмарада элек инде бер генә столовый булган инде, шул столовыйда пекарь кондитер булып, аның мине бик күп аның гүбәдияләре дип хәзер дә искә алалар. Буыннан буынга күчәләр. Аннары үземнең әни инде мәктәптә укытучы булып эшләде, математика укытты һәм кызларга хезмәт дәресләре, тәмле пешерү нигезләрен өйрәтте инде. Шулай да оятсыз диләрен мине күбесе ансы да дөрес инде әзрәк. Бу ТНВ дип язылгач безгәдер инде, әйме? Бу сезгә. Ой, рәхмәт язды. Безгә әле тагы бер оста куллабы килгән, менә шундый калак белән итеп калдырды. Ничек менә туры килә әйтте бит. Бу калак белән бер кашан да аш калмыйсың диде. Кая әле? Ах. Бик зур рәхмәт. Эшегез уң булсын. Тик тагы бер сорау бар әле. Хушлашыр алдыннан шуны беләс килә. Бүтән дөньяга федераль үзәккә барып, бит инде Мәскәүдә төшеп кайттыгыз. Күпме миллионлаган тамашачы сезне карады. Ашап та карыйсылар киләдер, әйме? Сезнең ризыкларыгызны, тортларыгызны. Шулай да шул тапшыруда төшкәч, сезнең белән кызыксынучылар саны тагы да арттымы? Һәм торт пешереп кенә байып буламы? Хөрмәтле тамашачылар, әлеге сорауга җавапны сез ТНВ телеканалының социаль челтәрләрендә карап белерсез. Әлегә без кунагыбыз белән булашабыз. Тәмле. Венера ханым, сіз бит авыл баласы дидіңіз, әйме? Мен Күкмарадан. Менә хәтерлисезме? Бар иде шундый заманнар телефон чыкканда гына агач башына менеп, кыйма башларына менеп сөйләшәләр иде, әйме? Андый заманнар инде үтте. Без тапшыруыбызны шул телефонга багышлаган этикет сәхифәсе белән дәвам итәрбез. Әдәплелек, дөрес интонация һәм ягымлы тавыш, дөрес итеп аралашуга бу төп таләпләр. Беренче тәэсирне без икенче тапкыр тудыра алмыйбыз. Бу телефоннан сөйләшүгә дә кагыла. Димәк, бүген шул хакта сөйләшербез. Телефоннан шалтыраткач гудокларны санаганыгыз бармы? Аларның саны 5-тән артмаска тиеш. Әгәр инде җавап бирүче булмаса, трубканы куя аласыз. Инде яңадан 2 сәгать узганнан соң гына шалтыратырга мөмкин. У аппарата. Алло, да. Беренче 10 секунд алдагы аралашның нинди буласын билгеләй. Шуңа күрә гадәткә кергән алло, тыңлыйм дигән сүзләрне онытыгыз. Әңгәмәдәшегез белән сүзне хәерле көн теләүдән башласагыз яхшырак булыр. Телефоннан артык узак сөйләшмәгез. Ул 5 минуттан да артмаска тиеш. Бигрәк тә бу эшләрдә аралашуга кагыла. Әгәр инде сүзегезне 2 минут вакытыгыз булмасмы икән дип башлагансыз икән, 10 минут сөйләшергә кирәкмәс. Хәзер. Сөйләшүгә алдан ук әзерләнегез. Сорауларыгызны әйтәсе фикерләрегезне алдан туплап куегыз. Ә инде язып аласы мәгълүматларыгыз булса, каләм белән кагаз әзерләп куярга онытмагыз. Эшлекле очрашулар вакытында театр һәм кинода кесә телефонын сүндерегез, яисә тавышсыз режимга куегыз. Әгәр инде шалтыратсалар, гафу үтенеп икенче бүлмәгә чыгып сөйләшегез. Күршегезнең телефоны бер өзлексез шалтырап торса, ачуыгыз чыга, шулай бит. Шуңа күрә коллегаларыгыз янында бүлмәдә телефоныгызны калдырмагыз, хәтта 1 минутка да. Очрашканда киемеңә карап каршы алсалар, телефоннан сөйләшкәндә әлеге кием ролен сезнең тавышыгыз үти. Шуңа күрә һәрвакыт ягымлы булыгыз һәм елмаерга онытмагыз. Иң мөһиме баланы өйрәтәбез, тәрбиялибез дип гайрәтен чигермәскә иде. Үз көчләренә ышану, уңышсызлыкларга каршы көрәшергә өйрәнү кебек сыйфатларга балада кайчан нигез салына? Үз-үзенә ышаныч булмаган бала бу тормышта үз юлын таба алырмы? Балада ышаныч хисен туганнан башлап, хәтта карында яткан чагында ук тәрбияли башларга кирәк дип әйтәләр. Сораулар әлбәттә күп. Психолог киңәшләренә игътибар итик. Димәк, башларга вакыт. Адәм баласының дөньяга, кешелеккә карата ышанычының нигезе сабый якты дөньяга аваз салу белән үк башлана. Нарысыйны ничек каршы алуларыннан, әйләнә-тирә мөхиттән, якын кешеләрнең янда булу-булмауларыннан һәм аларның балага карата мөнәсәбәтләреннән чыгып, кешенең гомерлек холкы формалаша башлый. Ышаныч
ол шушы моменттан баланың құрсақта вақытта һәм оның туып дүнияға аваз салған минутынан барлыққа келе тұрған әйбір. Балаға өзіңнің жылыңны беріп, сен ышаныш деген жіплер мұнда барлыққа келе. Һәм енді бала йығылса да, мәселен, кішкене вақытта, мисал үшін генә алайық, йығылған вақытта да, ол шана әнисінің, яйсы әтисінің оны келіп қолынан тұтып алашағына. Әгер де енді шул вақытта, бала йығылған вақытта, ана кіші, аны көрмәмешкә салыша икән әйбет, яйсы оланы күтәрмей икән, ол вақытта ышаныш деген әйбер, шушы кішкенедән үк ул үзелә ышаныш җепләре. Ышанычны бер югалткач, кире кайтаруы бик авыр диләр. Әлбәттә, әниләрнең дә төрле чаклары була. Арыган вакытлары, кәефсез яки йокылары туймаган көннәр. Нәрсә генә булса да, иң мөһиме шуны аңларга кирәк. Сез баланы әрләгәндә яки аңа кычкырганда, бала сезне яратудан туктамый, ә бәлки ул үзен яратмый башлый. Аның үз-үзенә карата ышанышы кими, чөнки сабый әти-әнисенә чын күңеле белән ышана һәм алар әйткән һәрбер сүзне 100% чын барлык, дөрөслек дип кабул итә. Ышанычны кире кайтару бу очракта бик авыр. Һәм аны булмый дип тә әйтергә була. 100% ышаныч бер кайчан да кайтмаячак. Чөнки ул кайчандыр бала чакта яисә ниндидер бер ситуация вакытында бу ышаныч юкка чыккан бала тарафыннан әти-әнисенә карата. Һәм әти-әни аны үзе дә аңлап бетермәскә мөмкин. Бу нинди нәрсә аркасында баланың шундый тәртибе үзгәрүе дип әйтегендә. Менә шуңа да тагын бер катка баклап әйтәсе килә. Бала тәрбияләгәндә бик тә игътибарлы булырга кирәк. Һәм җаваплылык хиссе дигән әйбер булырга тиеш. Ышанычны кайтару бик авыр. Ул 100% барыбер кайтмаячак. Психолог киңәшләренә игътибар иттек. Дөнья яңалыкларына күчәр вакыт 30 гыйнвар истәлекле вакыйгаларга бай. 1924 елда бу көн элек Софкина дип аталучы Мосфильм киностудиясы туган көн буларак тарихка кирип калган. Ул көнне режиссер Борис Мизинның «Патриот очучылар турында канатлы очу на крыльях ввысь» дип аталган фильмының премьерасы күрсәтелгән. Дөньяда булган яңалыклар белән хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова таныштырыр. Харбин поляр океанариумында беренче тапкыр клонлаштырылган 2 Арктика бүресен тамашачыларга тәкъдим иткәннәр. Кадрда Майя белән Хар кушаматлы бүре балаларын парк читлегендә үзләренең бигел эт токымлы әнкәләре янәшәсендә күрергә мөмкин. Майя узган елның июнендә туган. Ул шундый ук исемле бүредән клонлаштырылган булган, ләкин 2021 елда анысы үлгән. Майяның яңа эмбрионы лабораториядә яратылган. Бигел токымыннан булган ана эт суррогат ана вазифасын башкарган. Хар былтыр сентябрьдә туган. Бу 2 хайван да киләчәктә үзләреннән соң нәсел калдыра алыр дип ышана тикшеренүчеләр. Галимнәр фикеренчә, әлеге казаныш юкка чыгып бара торган төрләрне саклап калырга булышыр дип уйлый. Бөтен дөнья кыргый табигатьне саклау фонды мәгълүматлары буенча, Арктика бүреләренә юкка чыгу куркынычы янамый. Шулай да соңгы елларда климат үзгәрүе аркасында аларның саны бераз кимегән. Сицилия һәм Италиянең төньяк районнарында явым-төшемнең аз булуы аркасында быелгы кыш кыры килгән. Әлеге районнарда һава температурасы уртачадан югарырак, ә сулыкларда су азайган. Кадрда сайыккан сулыкларны күрергә мөмкин. Безгә әле кыш килмәде. Берничә тапкыр һава температурасы төшеп алды, бераз яңгыр яуды. Кыш җитмәгәнлеген сез безнең күлләргә карап та чамалый аласыз. Джузеппе Мария Амато билгеләп үткәнчә, белгечләр берничә проблемага тап булган. Шуларның берсе кырларны сугару өчен су җитмәү. Кыш чоры төбәк өчен бик мөһим. Бу вакытта су запаслары тулыландырыла. Соңгы елларда җәй айларында еш очрый торган кырылык җирле халыкка, авыл хуҗалыгына һәм кыргый табигатькә тискәре йогынты ясый икән. Кешенең туганнан алып бөтен гомере җыр һәм музыка белән тыгыз бәйләнештә. Музыка хисләр теле ул. Хисләребезне яшермик. Безнең кунагыбыз да хисләрен бер дә яшереп тормаган. Ул үзенең әби бабасына булган хөрмәтен бүген дә саклап килә. Хәтта бабасының исемен үзенә тәхәллүс итеп алып өстәп куйган. Бездә кунакта Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле солисты Оксана Шамил. Оксана, рәхимет сүз сиңа.
Театрға билет алдым. Билет бәйесі көпме? 4 сумда 50 тиын. Менә сиңа 5 тәңке. Рахмет. Қалғаны шәйгә. Хөрмәтле тамашачылар, мәдәни вакыйгаларны күзәтеп, театрларга, музейларга йөрегез. Хезмәттәшебез Идел Кыямов гадәттәгечә сезгә ярдәм итәр. Идел, рәхимит. Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр, мәдәни вакыйгалар белән таныштыруыбызны башлыйбыз. Татарстан Мәскәүдә уникальная Россия күргәзмәсендә сынлы һәм декоратив гамәли сәнгать эшләнмәләрен тәкъдим итәчәк. Күргәзмәдә Татарстанның әйдәп баручы осталары, ука белән чигү, кулдан эшләнгән сәнгать, зәркәнчелек кәсепләре, агач һәм металлны сәнгать ишкәртү, шүлмәк ясау һәм керамика җитештерүне тәкъдим итәләр. Күргәзмә кунакларына шулай ук кәсепчеләрнең һәм Татарстан Республикасы җитештерүчеләренең өйрәтү дәресләре дә тәкъдим ителәчәк. Бу күргәзмә Татарстан Республикасында милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы уңайыннан уздырыла. Шәриф Камалның мемориаль фатирының Татар әдәбияты тарихы музейында «Бәхетле ел» спектакле премьерасы булачак. Спектакль Шәриф Камал әсәрләренә һәм аның Татарстан милли музейы фондларындагы бастырылмаган хатларына нигезләнгән. Әлеге спектакльдә Казанның алдынгы татар театрлары артистлары катнаша, шулай Хаваскар үзешчә артистлары катнашлык итә. Бу спектакль Шәриф Камалның һәм аның гаиләсенең, якыннарының, дусларының, кыскасы шундый якын әйләнә-тирә мөхитендә булган кешеләрнең 37 елда катлаулы һәм каршылыклы тормышына багышланган. Бу спектакльдә тамашачылар бөтен музей буйлап сәяхәт итә. Бу шундый лабиринт, бродилка спектакльләре рәвешендә эшләнгән. Һәм инде музей белән танышалар. Шул вакытта кызыклы театраль һәм документаль полотно эчендә сәяхәттә итәләр. Сталинград сугышында Совет армиясе фашист гаскәрләрен тормар итүгә 80 ел тулуга Бөек Ватан сугышы музей мемориалы Иделдәге Ныгытма исемле яңа күргәзмә әзерли. Татарстан милли музее коллекциясеннән уникаль фотоматериал тәкъдим ителәчәк. Рәсемнәрдә ТССРдан Сталинградта сугышкан хәрби частьләр, якташ геройлар, сугыш эпизодлары сурәтләнгән. Материалларның бер өлеше Совет хәрби башлыгы, гвардия генерал-лейтенанты, Советлар Союзы герое безнең республикада туган Гани Сафиуллинга багышланган. Килүчеләр кызыл армия кораллары үрнәкләрен һәм җиһазларын күрәчәкләр. Алар арасында снайпер мылтыгы, очучы һәм танкист формасы, танк траклары, пулемет, самолет детальләре дә бар. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Татар дәүләт филармониясенең һәм Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбленең сәнгать җитәкчесе Айдар Фәйзрахмановның туган көне уңаеннан зур концерт программасы көтелә. Әлеге концертта Айдар Фәйзрахманов үзенең юлын белгән Армаз дип аталган яңа китабын киң тамашачыга тәкъдим итәчәк. Әлеге очрашуларның бик зур кыйммәте бар. Алар милли моңны, телне, милләтне сакларга өнди. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты профессор Лидия Әхмәтованың юбилей кичәсенә рәхим итегез. Концертта Татарстан Республикасы филармония джаз оркестры, Эльмира Кәлимуллина, Азат һәм Алина Кәримовлар, Илгиз Шейхразиев, Адилә Музафарова, Дмитрий Железнов җитәкчелегендәге малайлар капелласы катнашалар. Алып баручы Артем Пескунов. Башкортстан дәүләт оркестрының Татарстанга гастрольләре соңгы 2 елда 5-нче булачак. Бу юлы Башкортстанның баш оркестрын кабул итүче Түбән Кама, Казан һәм Чаллы классик музыкасын бәяләүчеләргә Клод Дебюсси һәм Ян Сибелиусның сирәк башкарыла торган шедеврларыннан төзелгән тәмле программа тәкъдим ителәчәк. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз. Кеше бу җиһанга бәхетле булыр өчен туа. Бәхетле кеше ул тәрбияле кеше. Ризаетдин Фәхретдин язып калдырганча, ни кадәр бәхетле булсагыз да, биек мәртәбәләргә ирешсәгез дә, ата-анагызны онытмагыз. Нәсихәтләрен тыңлап, ризалыкларын алыгыз. Мохтаҗлыкларын, кайгы-хәсрәтләрен җиңеләйтергә тырышыгыз. Хөрмәтле булыйм дисәң, үзең дә хөрмәт ит. Ни чәчсәң, шуны урырсың. Бәхетле, тәрбияле, тәртипле булыйк. Телевидение кызык, мавыктыргыч бер дөнья. Тапшыруларның ничек төшерелгәнен, ничек ясалганын Аязның күптән инде күрәсе килә. Шактый гына тәртип кагыйдәләрен өйрәнгәч, апасы Зәйнәп аны татар телендә эшли торган балалар каналы Шаян ТВга экскурсияга алып килде. Грим, монтаж, редакторлар бүлмәләре Аяз өчен барысы да кызык. Әлбәттә, ул тиз генә барлык бүлмәләрендә йөгереп әйләнеп чыгарга булды. Аяз, киләле монда кил, тузан туздырып чабып җөрисең инде, башка малай дип торыйм, бу син икән. Син әлеге кагыйдәне бик яхшы беләсең дип уйлыйм, син аны һаман да исеңдә калдыра алмыйсың. Бик ашыкканда гына Аяз чабып җөрәсең. Бүтән булай эшләмә, тәртипле бул, ярармы? Ярар. Тапшырулар язылганда без бары тик анда катнашучыларны һәм алып баручыларны гына күрәбез.
Әбит кадр артында дистәләгән кеше кала. Менә мәсәлән режиссер. Ул бар төшерү процессын контрольдә тота. Аязга аның эше бик кызыклы булып тоелды. Аяз, туктале, син нишлисең? Сиңа тагын бер кабатлыйм. Бу режиссер кабинеты. Монда кирегә ярамый. Чөнки режиссер бер юлы берничә камераны күзәтә. Һәм аңа бик игътибарлык булырга кирәк. Аңа комачаларга ярамый. Бүтән була эшләмәяс, тәртипле бул. Ярар. Режиссердан кала тавыш режиссеры да бар. Аның эше дә бик җаваплы. Эш вакытында аны да борчырга ярамый. Аяз, шугалымнан чык. Монда билдәшлек тавыш режиссеры утыра. Ул эфирга чыгасы барлык тапшыруларны карый һәм аны музыка белән матурлата. Аңлашыла, комачаларга ярамаяс. Бүтән була эшләмә, тәртипле бул. Ярармы? Ярар. Киттек. Килгән операторларның да ничек эшләгәнен карап чыгыйм диде Аяз. Ләкин кунак булсаң тыйнак бул дигән әйтемне биредә онытты. Профессионал оператор булып эшкә урнаштыммыни? Монда сиңа операторлар алар тапшыруны ничек яздыралар һәм монда утны ничек куярга икәнен сөйли алалар. Ләкин алар рөхсәтеннән башка камерага кагыла күрмә. Бүтән була эшләмә, тәртипле бул. Ярармы? Ярар. Оператор эшедә килеп чыкмагач, мөхәррирләр бүлмәсенә юл тотты. Биредә инде беркем дә юк, барысы да съемкада. Рәхәтләнеп, күңел ачарга була. Так, Аяз, тагын тәртип бозасымы? Шабып йөрүең җитмәгән, тагын булай утырасымы? Әйе, самолетлар ясыйсың. Бу бик матур күренеш, ләкин тирә-ягыңа кара әле. Тирә-ягыңны булай бер кашанда пычратмаяс. Бүтән булай эшләмә, әйдә самолетларыңны җыеп алыйк. Күргәнегезчә, каягына барсагыз да тәртип кагыйдәләрен онытырга ярамый. Үсә Аяз да өйрәнер. Әмма Шаян ТВ каналын даими карап барган балалар мондый хаталарны ясамаска өйрәнә. Тәртипле һәм акыллы булып үсә. Шаян ТВ кара, булырсың шәп бала. Кунакханәгә рәхим итегез. Инеш ансамбле җитәкчесе Җәүдәт Гыйлманов. Һәм шулык Инеш ансамбле солисты «Голос дети» да инде алгы этапларга узган безнең якташыбыз София Фадеева. Саумсыз, хуш килдегез. Ничек хәлләрегез? Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. София, чын күңелдән котлыйбыз. Син «Голос дети», ягъни балалар тавышы шарасының инде алгы этабына узгансың. Сиңа Крит белән Максим үзләре бурылганнар. Һәм син кемне сайладың? Максимны. Үзебезнең якташ кызны, җырчы кызны сайлагансың. Әфәрин. Ничек репетицияләр бара? Инде Максим белән ничектер? Хәзер әле тукталдылар репетициялар, чөнки бер этап узган. Хәзер була икенчесе этап. Хәзер әзрәктән без карыйбыз 3 февральдә Максим тройкаларны. Ярый инде карарга аны. Репетициялар бик әйбәт, Максим бик матур, бик җырлаучы, бик яхшы наставник. Син үзең катнаш гаиләдә, аны да искәртеп үтәргә кирәк. Үсүче бала, әтиң рус милләтеннән, әниең татар. Менә шул гаиләдә сөйләшү, аралашу ничек тәртипкә куелган сездә? Урысча гына сөйләшәбез бүгін, югары татарча гына. Ничек хәл ителә әлеге мөнәсәбәтләр? Идә мин рус телендә сөйләшәм. 3 ел элек мин татарча сөйләшмәдем. Һәм хәзер мин әйбәт кенә сөйләшәм, чөнки мин таныштым Җәүдәт абый белән. Ул безне өйрәтте җырларга татарча һәм сөйләшергә әз генә. Җырга мәхәббәт кайдан туды? Җәүдәт абыйдан да барлыкка килгәндер инде ул. Шулай да син кичкенәдән җырлый башладыңмы? Әйе. Ничә яшьтән? Җырладым мин 7 яшьтән, дорога звезды. Туганнан бирле инде. Әлеге ансамбльгә син инде хәзер 3 ел йөрисең. Шулай бит? Юк, ансамбльгә мин җырым 2-1 ел. Шушы ансамбль турында да сөйләгез әле, ул зурмы, ул ничә яшьтәге балалар йөри сезгә? Беләсезме, безнең ансамбльнең музыкантлары бөтәсе урыс милләтеннән. Алар кичкенәдән дип әйтергә яшьтән бирле теге рок уйнаган, панк рок уйнаган бар шундыйлар. Менә хәзер теге предпенсионный возрасте нишләптер татарча уйнарга уйладылар. Менә без аларны җыйдык. И уйный башладык татар халык көйләрен, татар классикасын уйныйбыз. Татарча уйныйбыз, татар музыкасын уйныйбыз. Демәк, бу ансамбльдә олылар да бар. Олылар бар. София белән менә әйтәм бит 3 ел элек без таныштык студияда. Мин аны рок җырын тыңлаган ишеттем бер тапкыр. Әнисе утыра иде.
Шундан соң әнисінен сұрадым, татарша жырлап тұрғаннан шек ойлайсызмы? 3 жыл элек рок. 6-шы сыныпта болса, 3 жыл элек 3-ші класста сен рок жырлыйдың. Әнис айтады, бик татарша жырлап тұрасыбыз келе деп. Шундан соң біз міне 3 жыл элек таныштық, шундан әкіреңіне жырлай башладық. Міне сол 3 жыл элек жырлаған рок жанрындағы жырдан 1-2 юлнығына мүмкін ме міне қазір? Мен бірінші нотада оқып бұрылам. I've got a feeling that I never had before, no. That I just gonna tell you right now that I believe, I really do believe that. Шоқаттырдың бізді, рахмет. Қоян келе ол сеңа, үстен көктен инген кебек, қоян шыға ол? Әлігі дәрд, энергия, мұң, әлісбетен оңлап башқарасың? Сенікше нешек? Просто жырлайым. София бит ол не жыри, руководителер бар. Біз бит аны жырларға үйретмейбіз. Инеш теркімінде жырларға аны үйретмейбіз. Софияның конкретно аны білен жырға маңға үйретті тұрған педагога, ол Евграфова Елена Сергеевна. Міне, аларға икісіне бик зор рахметлі біз, шондай қызны бізге әзірлеп берген үшін. Ол жақтан біздің Аллаға шүкір оқытушыларымыз да ебет, үйренуші оқушыларымыз да көстемесін. Әлігі шарада, Мәскеуде қатнашушы балалар бик көп, Қазаннан бұл шырақта айтес келе. Сізге бүтініңізге де оңышылар, дірсілік етіп қайтығыз, федераль өзәкіне жеңілер яулағыз. Қазір біз Манзара тапшырының сахнасын сеңа тапшырырбыз. Өзіңнің музыкал күштенешіңні Манзара тамашашыларына да жеткірірсің. Жөйлі табы, София қонаққа келген үшін рахмет. София, рахмет сахна сенікі. Gidip dura yeşkilinne davalarda seni büyüde Önür butkan aşağı eşenirler Tenlerine jılı yürgerde Güdürük kadirli Yumruk evdeli Hak dinle Bir renk demli berenge Güdürük kadirli Yumruk evdeli Hak dinle Bir renk demli berenge Gülmegini salıp, mangsulanıp, Boynaşıp alırga düşesin Miş kızığında sulanıp, O şekillerinde pişesin Güdürük kadirli, yumruk evdeli Ak denli, bir renk demli berenge Güdürük kadirli, yumruk evdeli Ak denli, bir renk demli berenge Koyda bitsini jürgündürken Babaylardan maqtab silegen Bir yoktan yüksini yaratmağa Bir kimde yüksini simegen Güdürük kadirli, yumruk evdeli Ak denli, bigrek demli berenge Güdürük kadirli, yumruk evdeli Ak denli, bigrek demli berenge
Сафи, бик зур рәхмәт, әфәрин, өстәлләребез төрле сый ниғмәтләрдән сығылып тұрса да, җәмәгать, бәрәңге инде ул. Бәрәңгедән башка булмый. Вакыт дигәнебез алга чаба да чаба. Бәхетле минутлар алып килгән изге гамәлләр белән ешрак шөгыльләнсәк иде. 2 сәгать дәвамында сезнең белән Манзара тапшыруның иҗат төркеме алып баручылары һәм килгән кунаклар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтләребез. Йодрык кадәрле бүген кайтып түгәрәк килеш тәгәрәтеп